Hayırlı kеш, hayırlı gün, hürmetli tыңлаучылар. Минем исемем Әлфәт Закирҗанов. Без сезнең белән бүген татар әдәбияты, аның ерак чорлардан алып, бүгенгесенә кадәрге тарихы турында яңа зур проект башлап җибәрәбез. Татар әдәбиятының тормышыбыздагы урыны, аның төрле чорлардагы үсеш үзгәреше, табышлары, казанышлары, шул вакытта югалтулары да булган. Һәм әлеге сәнгать төренең тормышыбыздагы урыны да күпләр өчен кызыклы булыр дип уйлыйм. Әдәбиятыбыз зур, бай, Аллага шөкер. Шуңа күрә дә без әлеге очрашуларда, лекцияләрдә аны 3 зур өлешкә бүлеп өйрәнүне күздә тотабыз. Беренче өлешне мин борынгы чорлардан яңа заман әдәбиятына дип атадым. Ягъни татар әдәбиятының борынгы чорлары ул уртак мирас буларак гомум төрки әдәбиятка барып тоташа. Шул дәвердән алып 19 йөз урталарына кадәрге чорда үсеп үзгәреп яшәгән әдәбиятыбыз турында сүз алып барабыз. Бу чорны мин айырып алдым, чөнки нәкъ 19 йөз урталарында татар әдәбияты җитди сыйфат үзгәрешләренә күчә һәм шул чордан башлап без аны яңа заман әдәбияты дип өйрәнә башлыйбыз. Аңлашыла булса кирәк, икенче өлеше татар әдәбияты тарихына караган икенче кисәк ул нәкъ шушы яңа заман әдәбияты дип атадым мин аны. Димәк, яңарышка юл дип атарга мөмкин. 19 йөз урталарыннан алып Совет җәмгыяте оешкан вакытка кадәрге әдәбиятны, ягъни 1917 елга кадәрге әдәбиятны үз иченә ала. Вакыт ягыннан әллә ни зур булмаса да, димәк, 19 йөз уртасы һәм 20 йөз башы үз иченә ала, ләкин һәм татар әдәбиятының үзенең үсеш үзгәрешендә һәм аның халкыбызга йогынтысы, тәэсире турында сөйләп барганда, әлеге дәвр гаҗәеп зур урын алып тора. Менә без бүген классик дәвр, классик чор дип атаган һәм еш кына үрнәк итеп китергән дәвр ул Муса Акъегызадәдән башлап, бирәктә 20 йөз башындагы Тукай, Исхакыйлар, Ибраһимовлар, Мәҗит Гафурилар, Мирхәйдәр Фәйзиләр иҗатын үз иченә алган дәвр. Әйткәнемчә, бу вакытны без икенче өлеш буларак айрым рәвештә караячакбыз. Һәм әлеге зур әдәбиятыбызның 3нче өлеше ул 1917 елдан соңгы дәврне үз иченә ала, ягъни Совет җәмгыяте урнашу вакытыннан алып бүгенгегә кадәрге чорларны үз иченә алаган дәвр дип атар идем. Сүземне башлыйсым килә, билгеле инде, беренче кисәк, беренче өлеш турында. Без сезнең белән әлеге дәресләрдә нигездә укытучыларыбызның лекцияләрен тыңларбыз. Шулай ук YouTube вариантында сезнең өчен өстәмә әдәбият, айрым очракларда сораулар, биремнәр, әгәр дә укытучыларның материалына тәкъдим ителгән лекцияләренә бәйле рәвештә айрым өстәмә мәгълүматлар да урын алыр дигән өметтә калам. Әлеге чор әдәбияты ул нәкъ менә татар әдәбиятының борынгы чорларыннан алып 19 йөз уртасына кадәрге вакыт дип әйттем. Бу чорга кирип киткәндә һәрберебезнең күңелендә туа торган сорауларга да ачыклык кертәсем килә. Иң беренче, нәрсә ул әдәбият? Сәнгать төре буларак аның үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Аңлашыла булса кирәк, без борынгы чорлардан башлап өйрәнгән әлеге күренеш ул иҗтимагый күренеш, ул халык тормышы белән тыгыз бәйле рәвештә иҗат нәтиҗәсе буларак мәйданга чыккан һәм
қағазда беркетілген хезмәтләрне, әсәрләрне күздә тота. Аңлашыла булса кирәк, матур әдәбият ул халык мифологиясенә, халык фольклорына, халык авыз иҗатына таяна, нигезләнә. Шуларга дан этәрелеп китә. Ә инде әдәбият үзе ул язу барлыкка килү һәм әдәби әсәрләрнең қағазда беркетелүен таләп итә. Ягъни әдәбият тарихы нәкъ қағазда беркетелеп, гасырлар дәвамында җыелып, тупланып килгән мирас. Икенчедән, туган соравыбыз, әдәбиятның үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Яисә ул нәрсәгә кирәк? Халык тормышында әдәбиятның урыны, роле нәрсәдә соң? Белгәнебезчә, кешелек җәмгыяте ул сәнгать төрләре белән тыгыз бәйләнештә яши. Сәнгать ул тормыш чынбарлыкта урын алган хәл, вакыйга, күренешләрне иҗади сыйфат, иҗади күренеш буларак халыкка кире кайтару. Шуңа күрә дә без бүгенге көндә сәнгать төрләре дип, рәсем сәнгатен, бию сәнгатен, җыр сәнгатен, әдәбият та шуңа керә, ул сүз сәнгате булып тора, скульптура, опера, балет һәм башкаларны атыйбыз. Аларның төп үзенчәлеге ки, ул халыкның тормышы белән бәйле булу, бу уртак сыйфат билгеле, һәм халык тормышында булган әлеге хәл, күренеш, вакыйганы образлы итеп кире кайтару. Сәнгать түрі аша. Менә монда мөһим урынны алып тора образлылык. Әгәр дә без әдәбиятка якынрак киләбез икән, үзебезнең өйрәнү предметы буларак, өйрәнү объекты буларак, әдәбиятны без сүз сәнгате дибез. Ягъни ул сүз белән эш итә. Тормыш чынбарлык күренешләрен, хәл вакыйгаларны ул сүз ярдәмендә кагазга төшерә һәм без аны шуннан укып таныйбыз. Образлылык исә ул әлеге хәл вакыйганы кеше күңелендә урын алып, күп төрле уй, фикер уятуга, нигезләнүгә бәйле. Мисал буларак мөрәҗәгать итәм икән, әйтик, натуралист тормыш чынбарлыкта булган хәлне булай тасвирлар иде. Әнә еракта агач үсеп утыра. Аның яныннан елга ага. Әлеге агач булның түрен әйтергә мөмкин, яшел яфраклары булуын искәртергә мөмкин һәм башка. Ләкин шуның белән ул нигездә шикләнә дә. Инде әлеге күренешне исә без аны еш кына табигать күренешенә бәйле пейзаж дип тә атыйбыз кайвакыт. Язучы тасвирлап бирә, образлы итеп тасвирлый. Минем һәм синең күңелеңә үтеп кирип, шунда урын калырлык итеп. Әйтик, мин инде язучы түгел, шулай да хыялланып карасам, әнә еракта үзенең киң ябалдашлары белән яшел яфракларга төренеп, зур матур агач үсеп утыра. Әлеге агач инде 100 елларга аның сузылган тарихы булырга мөмкин, әйтик, имән агачының. Ул күп тарихны күргән, аның яныннан кешеләр мәңгелеккә китеп барганнар, әлеге агач янында яшьләр бәлки мәхәббәттә аңлашканнардыр, һәм башка. Ягъни мин натуралист 3-4 җөмлә белән әйтеп биргән табигать күренешен образлы итеп, язучы дип әйтеп, укучының күңелендә сиңеп калырлык, һәм шул агач турында уйлаган вакытта, аның турында укыганда инде күп төрле уйлар, фикерләр, теләк, омтылышлар барлыкка килерлек итеп ул яза. Сүрәтле итеп яза, образлы итеп яза. Монда инде тулы мәгънәсендә әлеге агач имән агачымы ул, каен агачымы, аның образы калкып чыга дип без әйтә алабыз. Менә бу яктан караганда, инде сорауга якынрак килеп, нәкъ менә әдәбиятның сүз сәнгате буларак үзенчәлекле турында сөйләп барганда, искәртеп китергә мөмкин тагын бер әйберне. Әдәбият ул тормышта булган бөтен әйберне сүрәтли ала. Без шуңа күрә дә бүгенге көндә үзебез укыган китаплардан күрәбез, авторлар 7000 километр су астына төшәләр, әйтик,
Шул вакытта ул галәм киңлекләренә очып, әле кешелек җәмгыяте ашмаган, язучының хыялында гына булган ниндидер системалар турында да, кояш системасы яисә башка системалар турында да язырга мөмкин. Ягъни әдәби әсәр сурәтли алмаган әйбер юк. Тагын берсе, biz менә әдәбият нәрсәгә кирәк һәм нинди урын алып тора дигән сорауга җавап бирәбез икән, чынлап та матур әдәбиятның тормышта бик күп вазифалар үтәвен беләбез. Беренчеседер инде аның, бәлки, безгә тормыш турында бай мәгълүмат бирә. Biz әдәбият ярдәмендә тормышны танып беләбез. Күз алдына китерегез. Biz кайвакыт тарихи китапка караганда, тарихи роман укып, ул чор турында күбрәк мәгълүмат беләбез, аннан да бирәк күңелебезгә сиңеп кала. Мисал өчен, борынгы бабаларыбыз булган Болгар чоры турында тарихи китаплардан да укып белергә мөмкин. Шул вакытта мин Нурихан Фәттахның "Итил суы ака турыр" дигән әсәрен укыйм, һәм анда Болгар дәүләте оешу, аның беренче патшасы Алмыш ханның эш гамәлләре, Болгар дәүләтендә борынгы бабаларыбызның ислам динен кабул итүе, аның шактый кыенлык, авырлыклар, каршылыклар белән баруы турындагы вакыйгаларны мин укыганнан соң, әлеге Болгар дәүләте, ул яшәгән чор, кешеләрнең эш гамәле, кызыксынулары, хыяллары һәм башкалар турында бай мәгълүмат туплап күңелемә сеңдерәм. Шуның кебек үк, әйтик, Бөек Ватан сугышы турында да бүген без тарихи китаплардан укып бер әйбер, инде Гомәр Бәшировның "Намус" романын укыйбыз икән, һәм анда авылда калган ирләрен, якыннарын сугышка озатканнан соң, колхоз өчен эшен алып барган, bütün хезмәтләрен фронтка багышлаган хатын-кызлар, өлкән яшьтәге карт-карчыклар, балаларның эш гамәле нәнисбәтле Бөек Ватан сугышы вакыйгалары, дөресрәге аның тылдагы тормыш тулысынча күз алдыма килеп баса. Нәрсә ашаган, нәрсә эчкәннәр, ничек киенгәннәр, сугыш турында яңалыкларны каян белгәннәр һәм башкалар. Ягъни бу яктан караганда, менә әдәбиятның әлеге төп мөһим функциясе, бурыч вазифасы ул танып белү. Икенчесе, билгеле инде, безгә ул тормышыбызны күпме дәрәҗәдә җайга, тәртипкә салырга да ярдәм итә. Мин борынгы чорлардагы кешеләрнең яшәү рәвешен, аларның үзара мөнәсәбәтләрен укыйм һәм шуның белән үземне байытам. Кеше буларак, бай мәгълүмат туплау белән бергә, үзара мөнәсәбәтләрне оештыру турында да бай мәгълүмат алам мин. Тагын берсе, билгеле инде, әдәби әсәр безгә ул гореф-гадәтләребез, йолаларыбыз, традицияләребез турында бай мәгълүмат биреп, безне тәрбияли дә. Ахыр чиктә, нәкъ менә әдәби әсәр укыганнан соң, теге яисә бу геройга ошыйсы килә. Ул герой эшләгән батырлыкны кыласы, киресенчә, тискәре геройга күңелебездә нәфрәт уяна. Бу сине һәм мине балалык еллары буе әлеге әсәрләр озата бара. Игътибар итсәгез, нәкъ менә мәктәп елларында укыган, нәкъ шушы гыйбрәтле образ буларак, гыйбрәтле хәлләр буларак, нәрсәнедер яклаган, нәрсәнедер кире каккан геройлар, вакыйгалар, аларны сурәтләгән әсәрләр күңелебездә күбрәк урын алгандыр да. Без аларны бүген дә хәтеребездә яңартабыз. Моннан 20-30, хәтта күбрәк еллар укыган әсәрләрне дә кайвакыт гомеребез буе озата бара ул безне, үзебезне балаларыбызга, оныкларыбызга сөйли алабыздыр кебек. Тагын берсе, мөһим функциясе әдәбиятның, ул эстетик зәвык тәрбияли. Гомумән алганда, әдәбият ул матурлык белән эш итә. Менә без еш кына эстетика, сәнгать дигән төшенчәне кулланабыз. Аның нигезендә бит тормыш яшәешне матурлык кануннары аша танып белү ята. Эстетика ул матурлык кануннары аша танып белүне аңлата. Biz эстетик зәвык тәрбияле дип әйтәбез икән, нәкъ менә әдәби әсәр укыганнан соң мин нәрсә матур, нәрсә ямьсез кебек төшенчәләргә еш кына җавап бирергә өйрәнәм.
күңелемне байытам. Кем ничек карыйдыр, әмма шул минем өчен, мисал өчен, кайсы мисалны әйтим икән? Әйтик, Гариф Кубайның Маякчы кыз дигән әсәре без укыганда мәктәп елларында өйрәнелә иде. Шул вакыттан күңелемә сеңеп калган. Менә анда Агыйделдә таң ата дигән күренеш бар. Бәхетебезгә программада шулай куелгандыр, без әлеге өлешне яттан өйрәнгән идек. Шуңа күрә дә андагы табигать күренеше, андагы матурлыкны күргән язучы һәм язучы сурәтләгән матурлык күңелемнән минем китми. Автор шундый итеп Агыйделдә таң ату күренешен бирә ки, мин бөтен җаным тәнем белән шушы күренешне үземнең барып күрәсем килә башлый. Ишегетеп анда ана үрдәк бак-бак килеп балаларын йокыдан уята. Анда камышлар, андагы иртәнге кояш чыгу күренеше, манзарасы минем күңелемә сеңеп калган. Яисә татар әдәбиятын өйрәнгән кеше укымый калмый торган әсәрләр арасында Әмирхан Еникинең матурлык хикәясе бар. Анда автор исеменнән күренгәнчә матурлык турында сүз алып бара. Әмма дә ләкин әлеге әсәр теләсә кемне нәкъ матурлыкны аңларга, аны моңа кадәр белгән аңлаганлыгын тирәнәйтергә, киңәйтергә булышуына минем иманым камил. Автор шундый вакыйга сурәтли ки, ул инде борынгы чорлар, шәкертләр мәдрәсәдән кайтып баралар. 3 шәкерт һәм берсе, аларның Бәдретдин исемлесе, калган иптәшләрен үзенең өенә чакыра. Мәдрәсә тормышында кышны үткәргән яшьләр язгы, дөресрәге җәй башында була торган гаҗәеп матур яшеллеккә тап булалар һәм табигать матурлыгына сокланалар. Әнә хәтфә үлән, бөтен җирдә күз күреме җирдә яшеллек, аяз күк, биектә тургай сайрый. Аның сайравы бөтен дөньяга таралган. Һәм бу матурлыкны автор шундый итеп сурәтли ки, тормышта моннан да артык матурлык була алмас кебек. Синең күңелең байый, күңелең үсә. Ләкин вакыйгалар барышында автор Бәдретдиннең өенә безне алып керә һәм анда авырудан йөзе ямсезләнеп калган ана белән очраштыра. Ана белән очраштырып кына калмый, ана белән аның улы Бәдретдин арасындагы мөнәсәбәтне безгә сурәтли. Һәм аларның мөнәсәбәтендәге җылылык, үзара ягымлы мөнәсәбәт, бер-берсенә булган тирән хөрмәт, бер-берсен ярату, ул бары тик кешеләр арасында була торган матурлыкка ышанасың. Һәм әлеге күренеш аша автор төс матурлыгының гел икенче планда икәнлеген, кеше өчен, кешелек җәмгыяте өчен төп матурлык, иң зур матурлык ул кешеләр арасында була ала торган үзара ягымлы, изге, яратуга нигезләнгән мөнәсәбәттә чагыла дип әйтә. Ана белән бара арасындагы аларның күңелләрендәге матурлык иң зур матурлык дәрәҗәсенә күтәрә. Һәм шушы матурлыкны аңлаган укучы әсәрне уку барышында табигать күренешен инде икенче, өченче планга калдыра. Карагыз сез, без шушы бик кыска гына булган мисалымда минем 3 матурлык белән очраштык. Табигать матурлыгы, кешенең төс бит матурлыгы һәм кеше күңеле матурлыгы. Автор алгы планга кеше күңеле матурлыгын чыгарды. Инде кешенең төс бит матурлыгы ул ди, әлеге күңел матурлыгына ияреп бара. Карагыз сез, үзебезне ничек байыганыбызны тоябыз. Без тормышта бүген менә хәзер синең белән кешегә бәйле күп төрле шушы матурлыкны очратмыйбызмыни? Кара, гаҗәеп чибәр хатын-кыз дибез. Аны белән карай араша башлаганнан соң әлеге тышкы матурлыгының салкын матурлык икәнлеген тоябыз да, ул кешедән күңелебез бизә. Киресенчә, берәү төскә биткә әллә ни матур булмаска мөмкин, ләкин аның күңелен матурлыгы йөзендә шуны чагыла ки, аның белән аралашып башлагач, аның йөзе ачылып, матурайып китә һәм ул синең өчен әллә нинди
Кинолардағы матурлықтан бірме-бір артық матурлық екеніне түсіне барасың. Тағын бір әйбір бар. Әлеге матурлықны сүрәтлеген әсер матурлығын тұя башлайсың. Әдәбиятның қимметі нәрседе екен дегенні матурлық хикаясын оқыған әркім аңлый. Менә шушы матурлыклар турында шундый матур итеп язылган ки, бу әсәрне бер укыган кеше Иманым Камил гомере буе бердән онытмый, икенчедән матурлыкның нәрсә икәнлеген берме-бер тирәнрәк аңлый бара. Һәм әсәр матурлыгына инанасың. Без еш кына әйбәт әсәрме дигәндә, әйе шәп әсәр, матур әсәр дибез, сәнгате әйбәт эшләнгән яхшы әсәр дибез. Төрле синонимнарын куллансак та, яхшы әсәр, сәнгати уңышлы әсәрне аңларга өйрәнәбез. Тагын берсе, әлеге матурлыклар турында матур итеп әсәр язган язучы матур бит. Күрәсезме? Менә бер әсәр уку аша без тормышта әнә шундый матурлыкларны аңлауга киләбез. Әдәбиятның матурлыгын аңлауга киләбез. Менә мин сүз алып бара торган әлеге бурыч вазифа әдәбиятның, ягъни эстетик зәвык тәрбияли, зәвык вкус, эстетический вкус дип әйтәбез рус телендә. Эстетик зәвык тәрбияләүе әнә шуның белән аңлатыла. Инде әдәби әсәрнең тормыштагы тагын бер зур вазифасын әйтми һич тә мөмкин түгелдер. Ул телебезне яклауы һәм саклауы. Беләсезме, без кайвакыт телне, татар телен әйбәт беләбез дип әйтәбез. Ләкин язучы телен алыштырып булмый. Шуңа күрә дә мин укытучылар белән әңгәмә корган вакытта еш кына бер зур таләп буларак бер фикерне әйтәм. Әдәбият дәресендә уртада, үзәктә әдәби әсәр булсын. Хөрмәтле укытучылар дим мин. Син һәм мин әдәбият турында, әдәби әсәр турында яңа гына искә төшергән матурлык хикаясе турында бик матур итеп, күп итеп, озак итеп сөйләргә мөмкин. Ләкин беребез дә, сез дә, мин дә Әмирхан абый Еникинең әлеге әсәренә салынган матур телне, аханлы телне, күңелгә сеңеп кара торган җыр, бай телебезне алыштыра алмыйбыз. Иманым Камил укытучы үзенең сөйләменең бер өлешен тукталып, әйдәгез балалар, язучы теленә мөрәҗәгать итик әле дип, шушы Әмирхан абыйданмы, Аяз Гыйлаҗевтанмы, Тукайданмы, Исхакыйданмы бер үзек кенә укыгыз. Шул дәрестең темасына бәйле билгеле инде. Балаларыбызның сүзлек составы берме-бер артачак. Әдәби әсәр ул, әдәбият ул. Татар телендә язылу белән бергә телне якласа, сакласа, икенче яктан ул телебезне байыта, һичшиксез байыта. Ул без сезнең белән сүзлек составын арттырабыз, үстерәбез һәм аннан да бирәк татар теленең бөтен байлыгында күреп, аңлап, бәяләп, телебез белән чын мәгънәсендә горурлануга килә алабыз дип саныйм мин. Менә мин матур әдәбият, әдәбият тарихы, әдәбиятның сүз сәнгате булуы турында сөйләдем. Булар барысы да, мин уйлыйм, алдагы дәресләребездә татар әдәбиятының төрле чор дәверләрен өйрәнү барышында әле тагы да киңәер, байыр дип уйлыйм мин. Һәм менә сүзебезне тәмамлап, бу мәсьәләгә бәйле, бу сорауга бәйле дөресрәге, менә әдәбиятның кеше тормышындагы урыны, роле дигән вакытта тагын бер фикерне нәтиҗә рәвешендә әйтеп куясым килә. Әдәби әсәр ул бер яктан һәр халыкныкы. Татар әдәбияты татарныкы, рус әдәбияты рус, француз әдәбияты французныкы. Ул безнең өчен кадерле, ул милли әдәбият. Шул вакытта әдәбият ул гомум кешелек кыйммәтләрен тигез чагылдыра. Без сезнең белән рус әдәбиятыннан Пушкин, Лермонтовны укыйбыз икән, чөнки аларның иҗатында чагылыш тапкан тормыш күренеше, алар яклаган әхлакый идеаллар миңа да кыйммәт. Мин бүген дә рәхәтләнеп Пушкинны, Евгений Онегинны да урын алган Татьяна Онегин мөнәсәбәте турында фикерлим, уйланам. Һәм мин әлеге мәхәббәт тарихын дип әйтимме, үзебезнең татар әдәбиятындагы Гадел Кутуйның тапшырмаган хатларына күчеп, андагы Галия һәм Искәндәрнең гаилә тарихы яисә аларның мәхәббәт тарихы белән чагыштырам. Мәхәббәт турында
кешенең бәхеткә омтылышы турында төрле автор, төрле мисалда, төрле гыйбрәтле хәлләр аша сурәтли. Берсе аның рус дөньясы аша сурәтләсә, икенчесе татар дөньясы аша. Ләкин алардагы әхлакый кыйммәтләр, идеаллар уртак. Француз әдәбиятына мөрәҗәгать иткәндә дә без шуның белән очрашабыз. Өч мушкетер әсәрен укымаган, яисә аның киносын карамаган кеше юк. Д'Артаньянның эш гамәлләре, әле ул массашыл әдәбиятның бер үрнәге, бер караганда аның сугыш осталыгы, сугыш эшен яхшы белүе, икенчесе аның мәхәббәт тарихы, яисә мәхәббәт каһарманы буларак эш гамәлләре кызыклы һәркем өчен. Шундый ук тарихларны без француз әдәбиятыннан, испан әдәбиятыннан, татар әдәбиятыннан таба алабыз. Ягъни, әлеге нәтиҗә, әдәбият ул бер яктан гомум кешелек кыйммәтләренә нигезләнә, бөтен халыклар өчен уртак. Икенчедән, ул милли әдәбият буларак теге яисә бу халыкның яшәү рәвешен чагылдыра. Шуңа күрә дә, менә бүгенге көндә глобальләшү шартларында телләрне, әдәбиятларны югалту куркынышы бар дигәндә, мин менә шушы мәсьәләгә дә килеп чыгам. Күз алдына китерегез, дөньяда бер төрле генә тел булып, андый фикерне бит еш әйтәләр, янәсе киләчәктә, ничәдер еллардан соң, ул 1000 елдан соңмы, күпмер вакыттан соң бер тел калырга мөмкин дигән фикерне әйтәләр. Ул вакытта инде әлеге кызыклы, гыйбрәтле яшәү рәвешенә ия булган күп төрле йөзләгән халыкның әдәбияты югала икән. Димәк, әлеге әдәбият белән танышучылар бик күп әйбер югалталар кебек тоела миңа. Минем өчен рус әдәбияты белән бергә, француз башка әдәбиятлар белән бергә татар әдәбияты бик күпләрне байытуга хезмәт итә ала. Татар әдәбиятын мин дөнья әдәбиятының бер өлеше дип карыйм. Ул моңа лаек. Безнең дөнья күләм танылу алырдай шәхесләребез бар, Аллага шөкер. Әгәр дә бүгенге көндә без теләгән дәрәҗәдә әлеге алар яңгыраш алмаган икән, ул бары тик айрым сорауларга җавап биреп бетермәү, тиешле тәрҗемә булмау, башка дөнья рус дәүләте кысаларында булсын, Россия күләмендә, яисә Европа илләренә тиешле дәрәҗәдә без аны чыгара белмәүебез дә монда нигез булып торадыр. Инде әйдәгез сорауга, мәсьәләгә якынрак килик. Әнә шул рәвешле мин хәзер үзебезнең татар әдәбиятына якынрак киләсем килә. Чынлап та әдәбиятыбызның ерак тарихы бар дип әйттем, сүземне шуннан башлаган идем. Һәм татар әдәбиятының тарихы борынгы чорлардан бүгенгә кадәрге вакытны шур этапларга бүлеп өйрәнәбез. Әдәбият халык тормышы белән тыгыз бәйле. Шуңа күрә дә халык тормышында булган төрле тарихи, иҗтимагый, сәяси, мәдәни һәм башка вакыйгалар әдәбиятта чагылыш таба. Күз алдына китерегез, сугышлар аркасында илләр юкка чыккан, халыклар берсен икенчесе басып алган, аңы эшенә кушылган. Булар билгеле инде әдәбиятта чагылыш таба алмаган, таба алмыйча кала алмаган. Шуның кебек үк, менә шуңа күрә дә без әдәбиятыбызны борынгыдан бүгенгә кадәр өйрәнәбез дип әйтәбез. Мин инде алдарак кыска гына менә 3 өлешкә бүлеп өйрәнүне әйткән идем. Шуңа тагын бер кыска гына ачыклык кертсәм, менә әдәбият тарихында мин үзем 3 зур дәверне аерып чыгарам. Аның берсе борынгы әдәбият дибез без. Ул борынгы әдәбият үз эченә гомум төрки әдәбиятны ала һәм аны без вакыт ягыннан безнең гасырның 5-12 гасырларын алабыз, кертәбез. Икенче бер зур этап булып тора. Кайвакыт дәвр дигән сүзне дә кулланабыздыр. Ул урта гасыр әдәбияты. Урта гасыр әдәбияты менә борынгы Болгар дәүләте без оешкан 9-нчы гасырдан алып, урта гасырның тамамлануы әдәбиятта 19-нчы йөз урталары белән, 18-нче йөз ахыры дип тә әйтәбез без аны, ләкин 19-нчы йөз әдәбияты ул беренче яртысы күчеш чоры буларак кирип китә. Нигездә шул 19-нчы йөзгә кадәрге әдәбиятны. Дөрес аңлагыз, тарихта урта гасыр инде ул 15-нче гасырлар белән тамамланса, әдәбиятта ул без аны
күрәсез 19 йөзгә кадәрге әдәбиятны урта гасыр әдәбияты дип атыйбыз. Һәм ул үз эчендә шундый зур бер этаплар аша үтә. Алар инде, мин уйлыйм, безнең татар халкының этнос буларак яшәеше белән, аның төрле дәүләтләр составына кертелүе белән бәйле. Кыска гына санап китим. Демәк, урта гасыр татар әдәбияты дигәндә ул Болгар чоры әдәбияты, Алтын Урда чоры әдәбияты, Казан ханлыгы чоры әдәбияты. Казан ханлыгы рус дәүләтенә кушылганнан соң 16 гасырның уртасыннан алып инде, демәк 17-18 гасырлар әдәбияты. Әйттем инде, аерым очракларда галимнәр без бу очракта 19 йөзнең беренче яртысында әлеге чорга дәвергә кертеп карыйбыз. Һәм өченче зур этап ул яңа заман әдәбияты. Аның башлангычы 19 йөзнең урталары белән бу чорда татар әдәбияты урта гасырчылыктан инде яңа заманга килә, ягъни реалистик әдәбият формалашу белән бәйле. Һәм шушы вакыттан башлап яңа заман әдәбиятына нигез салына. Ул үз эчендә күргәнегезчә 19 йөзнең икенче яртысын алса, без аны мәгърифәтчелек чоры әдәбияты дибез. Аннан соң килә 20 йөз башы, аннан соң инде совет чоры әдәбияты килә. Совет чоры әдәбияты төрле тарихи, иҗтимагый вакыйгаларга бәйле үз эчендә аерым этапларга бүленә. Анысын инде бу вакытларны, бу дәврләрне өйрәнгәндә тагын әле бергәләп карап китәрбез дип уйлыйм. Менә шушы һәм икенче бер мөһим сорау шушыңа нисбәтле, әдәбият тарихы чор этапка бүленү нәрсәгә нигезләнә дигән вакытта, мин инде әйтә башлаган идем, без ике зур нигезне аерып чыгарабыз. Берсе аның ил, халык тормышында булган хәл вакыйгалар, чөнки алар һичшиксез йогынты ясый. Бер генә мисал китерим ул вакытта. Әйтик, 1917 елны февраль һәм октябрь инкыйлаблары булган икән. Демәк, аңа кадәрге әдәбият әлеге инкыйлаблардан соң җитди үзгәреш кичерә. Һәм шуңа күрә дә без шушы чорга кадәрге дәврне 20 йөз башы әдәбиятына кертеп карыйбыз. Аннан соң инде үзенә-үзе яңа этап буларак, демәк 20-30 еллар әдәбияты, яисә совет әдәбиятының беренче еллары дип өйрәнә башлыйбыз. Икенчесе ул әдәбиятның сыйфат үзгәреше. Дөрес аңлап калыгыз, билгеле әлеге вакыйгалар алар әдәбиятка йогынты ясый, һичшиксез. Шул 17 белән совет чоры әдәбиятын аерып куйган кебек, 17 ел белән 20 йөз башы һәм совет чоры дип бүгенге безгә якынрак киләбез икән. Әгәр дә 1985 елда үзгәртеп корулар башланган икән, һәм әлеге үзгәртеп коруларга нисбәтле ил, халык тормышында җитди үзгәрешләр булган икән, ул әдәбиятның да үзгәрешенә китерде. Ягъни без аны аерым чор этап буларак аердык бер яктан, икенче яктан әдәбиятның сыйфат үзгәреше күзәтелә. Ягъни әдәбиятның бар эчке закончалыклары шушы чор этапларга нисбәтле әлеге закончалыкларда билгеле бер үзгәреш кичерә, һәм әдәбият үзгәрә. Аның темасы, андагы төп мотивлар, сүрәт чаралары да байырга мөмкин, үзгәрергә мөмкин һәм башкалар. Шуңа нисбәтле без әдәбият фәнендә ике термин төшенчә кулланабыз. Берсе аның традиция, икенчесе яңачалык, яңалык дип әйтергә мөмкин. Ягъни һәр чор ул, һәр этап, мин атап киткән алдарак әлеге чорлар, этаплар, дәврләр, алар шушы ике төшенчәгә дә нисбәтле дә бәяләнә. Бер яктан авторлар үзләренә кадәрге чорда яшәгән өлкән иптәшләренең, авторларның әсәрләренең, әдипләрнең традицияләрен дәвам итәләр. Икенче яктан һәр чор нинди дә булса яңалык алып килә. Менә шушы ике сыйфат, ике төшенчә ул әдәбиятның үзгәрешенә төгәл ачыклыкта кертә. Андый вакытта инде без, мисал өчен, совет дәүләте урнашканнан соңгы әдәбиятта
нинди традициялар давам етті деген сұрауға жауап береміз. Олар һичшиксез давам итә. Чөнки 20-100 башындагы бай әдәбиятның айрым традицияләре давам итмичә булдыра алмый. Икенчесе, яңа чор дип атау өчен нинди яңалыклар, нинди яңашалыклар алып килә бу чор әдәбият дисәк, без инде аны айырып чыгара белергә тиеш булабыз, айырып чыгарабыз да принципта. Ул темага карый, ул мотивларга карый, ул әдипләрнең тормышчан барлыкны кабул итү үзенчәлегенә, аның сәнгати фикерләү үзенчәлеге үзгәрешенә һәм башкаларда ул чагылыш таба. Һәм менә алдагы сораубыз шушыларга нисбәтле әйдә инде хәзер якынрак килик. Билгеле, без татар әдәбияты турында сүз алып барабыз. Ләкин татар халкының барлыкка килүе шактый катлаулы чор этаплар аша үткәнлеген ишетеп беләбез. Мин бу сорауга бәлки тарихчылар кебек үк киң тукталып та китмәм, ләкин искә генә төшереп китәбез икән, булай дип әйтә алабыз без. Татар халкы ул төрки халыклар белән тыгыз бәйләнештә яшәгән гомергә. Тарихтан белгәнебезчә, менә татарлар алар бирәк тә уйгур, үзбәк, казак, Азербайҗан, гагаuz, балкар, каракалпак кебек халыклар белән тыгыз якын. Без бер-беребезнең телен нигездә аңлыйбыз. Әгәр дә әкренрәк сөйләшәбез икән, безгә тәрҗемәче тылмашлар кирәк түгел. Шул вакытта билгеле инде элегрәк чорларда алар бик тә якын булганнар. Бары тик айрым милли әдәбиятлар, айрым этнослар айрылып чыккан вакытта, ягъни якынча 13-15 гасырларда менә бу телләрнең һәм халыкларның әкренләп айрымлануы күзәтелә башлаган. Аңа кадәр үзара төрки халык буларак якын мөнәсәбәттә булганбыз. Икенчесе, менә шушыңа нисбәтле безнең төркиләрнең борынгы чорларда төрле атамалар белән йөрткәннәр. Барыбыз да яхшы белгән исемнәр Хуннар дәүләте булуы яхшы билгеле. Моннан тыш Сарматлар, айрым бер территорияләрдә яшәгән борынгы төркиләрнең бер зур өлешен без Сарматлар дип атыйбыз. Яисә икенчесе аның Скифлар. Менә бу Скифлар чоры, Сарматлар, яисә Хуннар айрым дәүләтләре булган, төрле дәврләрдә яшәгәннәр. Билгеле, ул чорларда халыклар борынгы чорларда күчеп йөргәннәр. Шуңа күрә әлеге халык арасында да сугышлар, басып алулар, үзара керүшләр еш булган. Шуңа күрә айрым халыклар берсен икенчесе басып алган, кайберләре юкка чыккан, икенчеселәреннән тагын айрымнары айрылып чыккан һәм башка шундый хәл күренешләр булганлыгын беләбез без. Менә бу яктан караганда, мисал өчен, шундый дәүләтләр буларак, төрки дәүләт буларак без Хуннар дәүләтен беләбез. Яисә каганат рәвешендә төрки каганат, Тюркский каганат дип тарихка кирип калган, бөтен хезмәтләрдә урын ала. Яисә Караханый каганаты, Караханийский каганат дип русча әйтәбез. Шуны кебек Каспий диңгезе, хәзерге Каспий диңгезе тирәсендә Хәзәр каганаты булган. Ул бит Хәзәр диңгезе дип аталган. Ул чорларда соңыннан Каспий исеме алган. Күрәсез, әнә шундый дәүләтләр булган, әйткәнемчә инде тарихи вакыйгаларга нисбәттә алар кайсы юкка чыккан, кайсы кушылган, төрле хәлләр булган. Инде үзебезгә киләбез икән, менә татар дөньясы белән аеруча якын булганнары безгә, без борынгы бабаларыбыз дип Хуннарны саныйбыз һәм Хун каганаты шушы төрки дәүләт оешкан. Барыбыз да белгәнебезчә, менә аларның шул 5-6 гасырларда зур дәүләт төзүләре билгеле. Хәтта ул дәүләт әлеге дәүләтнең, Хуннар дәүләтенең җитәкчесе булып Атилла торган. Бу Атилла исеме бүген инде бөтен дөньяга билгеле атама бит белгәнегезчә. Һәм тарихта бит шундый фактлар китерелә. Алар
Аттила үзенең гаскәре белән Карпат тауларына барып җиткән, хәтта Италиянең баш каласы Рим шәһәренә якынайып, аны басып алу куркынышы тугач, инде Италиянең Рим императоры зур алтын, көмеш түләп кенә әлеге дәүләтне һәм аның баш каласы инде саклап кала алган. Әнә шундый борынгы төрки дәүләтләр булган. Вакытлар үтү белән алар таркалган, яисә билгеле бер үзгәрешләргә дучар булганнар. Үзебезгә якынрак булганнардан без сезнең белән 7-6, 7 гасырларда Төньяк Кавказда, Азов, Кара диңгезнең төньягында бөек Болгар дәүләте булганлыгын беләбез. Аның патшасы булып Кубрат хан исемле тарихка кирип калган шәхес булган. Нәкъ шушы бөек Болгар дәүләте аның инде гарәп илләре белән, Хәзәр каганаты белән, яисә ул вакытта аеруча көчле булган Византия дәүләте белән шундый бай мөнәсәбәтләре билгеле, һәм бу турыда тарихи китаплардагы мәгълүмат тантыш без сезнең белән Мөсәгыйть Хәбибуллинның Кубрат хан дип аталган романын укып, бик күп, бик бай кызыклы мәгълүмат җыя туплый алабыз. Вакыт үтү белән, якынча шул 8 гасырлар тирәсе дип әйтәләр, әлеге бөек Болгар дәүләте бүленгән, таркалган һәм әйтүләренә караганда шушы Кубрат ханның уллары инде 3 тармакка аерылып киткәннәр. Берсе аның шул төбәктә калган, ягъни бүгенге көндә biz Төньяк Кавказда төрки телле халыклар бар дип әйтәбез икән. Нигездә ул аларның шушы бабалары буларак шуларны атыйлар. Икенчесе аның Идел елгасы буйлап Урта Иделгә күтәрелгән һәм менә без бүгенге көндә яши торган Идел Болгар дәүләтенә, Волжская Булгария, Идел Болгар дәүләтенә нигез салган. Инде 3нче төркем, белгәнегезчә, Европага юл тоткан һәм хәзерге Болгария дип аталган дәүләткә нигез салган. Күрәсез, аларның Болгар дигән исем, Болгария дигән исемгә нигез булып калган, үзләре исә җирле халык белән кушылып, ассимиляцияләшеп, үзләренең һәм телләрен, һәм чыганакларын, тарихларын дип әйтим инде, онытканнар, яисә югалтканнар. Әнә шул рәвешле без сезнең белән инде үзебезнең борынгы бабаларыбызга якынрак киләбез икән. Болгар дәүләте, ягъни безнең Идел Болгар дәүләте, ул якынча 8-13 гасырлар арасында яши. Без аның оешуы дип бу дәүләтнең ислам дине кабул иткән вакытны саныйбыз. Димәк, ул якынча, әгәр дә ислам дине 922 елда рәсми рәвештә кабул ителгән икән, Алмыш хан тарафыннан, Алмас дип атау бар. Димәк, шуңа кадәр якынча 8 яисә 9 гасырларда инде ул күчеп утырганнар дип әйтә алабыз. Аны бу башлангычы. Һәрхәлдә ислам дине бу очракта һәм дәүләтнең оешуын, дәүләтнең ныгуын, төрле кабиләләрнең, ыруларның бер дәүләткә буйсындырылуын, туплануын да аңлата. Аңлашыла булса кирәк инде, бу төбәктә фин-угор халыклары яшәгән. Шуңа күрә дә борынгы чордагы әлеге болгарлар шушы җирле халык белән дә төрле мөнәсәбәткә кергәннәр. Билгеле инде басып алу да күзәтелгәндер, ассимиляцияләшү, кушылып китү дә күзәтелгәндер. Һәрхәлдә бүгенге көндә без әйтик, Казанның төньягындагы районнарда, әйтик, Арча, Балташ кебек районнарда, Удмурт, Мари, Чуашлар азрактыр бәлки, күбрәк марилар һәм удмуртлардыр, халыкларының күмәкләшеп яшәвен күрәбез икән, яисә байтак атамаларның шушы халыклар теленнән кергәнлеген күрәбез икән, беләбез икән. Димәк, аларның борынгы бабалары да
bu төбәктә, bu тирәләрдә яшәгән дип әйтә алабыз. Һәм шушыңа нисбәтле әлеге Болгар дәүләтенең таркалуы инде ул Батый хан тарафыннан 1236 елда әлеге Болгар дәүләте басып алына, ул Алтын Урда составына кертелә. Һәм безнең бабаларыбыз да нәкъ Алтын Урда составындагы шушы дәүләтнең шак кешеләре булып яши башлаганнар. Инде татар атамасы тарихтан белгәнебезчә, менә шушы Алтын Урда дәүләте һәм аның монгол татар дәүләте булуы, бирәктә татар атамасының чит халык буларак киң таралыш алуы, шуңа бәйле, мисал өчен рус тарихчыларында инде ул татарлар дип нәкъ бер яктан караганда әлеге дәүләтнең сугышлар алып барган вакыттагы алдынгы гаскәрләрен дә татарлар дип атаганнар. Шуңа нисбәтле ул әкренләп нәкъ безнең халыкка шушы татар атамасы килеп кергән. Тарихта инде ул шул 13-нче гасырлардан башлап дип без аны әйтәбез. Әлеге атама кулланыла башлый. Шуңа күрә дә безнең борынгы бабаларыбызның татарның этнос буларак формулашуында күргәнебезчә төркиләр нигез булып тора, борынгылыкка бәйле. Һәм шул вакытта фин-угор халыклары да анда бар. Төркилеккә бәйле инде ул билгеле, аның içinde кыпчаклар да, башкаларның да булуын аңлыйбыз, тоябыз дип уйлыйм мин. Инде менә шушыңа нисбәтле без менә әдәбиятыбызның башлангычы дигәндә шушындай бер каршылыклы, шул вакытта аңлап калырга кирәк булган мәсьәләгә килеп чыктык. Бер яктан безнең төбәккә оешкан Идел Болгары дәүләт буларак алмашкан вакытында оешкан икән, һәм шул чордан безгә мирас булып Кол Галинең Кыйса Юсуф әсәре калган икән, без аны татар әдәбиятының башлангычында торган әсәрләрнең берсе дибез. Аңа кадәр, әлеге Шаһит Камил әсәргә кадәр борынгы бабаларыбызның мирасы булганмы дигән сорау туа бит. Менә шушы вакытта инде без үзебезнең борынгы бабаларыбызның мирасы буларак гомум төрки әдәбиятка мөрәҗәгать итәбез. Ягъни әлеге гомум төрки әдәбият ул уртак мирас. Һәм ул үз эченә шушы төрки халыклар оештырган дәүләтләр чорында язылган әсәрләрне ала. Әйткәнемчә, төрки каганат, яисә Хәзәр каганаты, Караханы каганаты һәм башкалар булган икән. Шул вакытта әлеге халыклар, төрки халыклар икән, аларга төрлесе кергән. Бәлки, нәкъ шушы каганатлар эчендәге халыкның бер төркеме без бүген яши торган территориягә күчеп, анда утрак тормыш башлаган булырга мөмкин. Һәм шул рәвешле ул төркиләр яшәгән башка төбәкләргә, башка территорияләргә дә аларның күчеп китүе булган дип саныйбыз без. Әнә шул рәвешле нигездә әлеге уртак мирас ул якынча 13-15 гасырлар арасында инде әйтик татар, төрки татар, уйгыр төрки, татар төрки, үзбәк төрки кебек атамалар белән дә аталып йөртелә башлый. Белгәнебезчә инде төрки татар мирасының тамырлары ерак, төрки татар теле ул зур территориядә киң таралган, һәм төрки халыкларының бик күбесе әлеге төрки татар телендә язган, аның безнең бүгенге телебезгә якынлыгы инде ул испатланган, бик тыгыз бәйле, бик якын икәнлеген беләбез без. Шуңа күрә дә әлеге төрки каганатларда, төрле төрки дәүләтләрдә барырга килгән мирасны без борынгы уртак төрки мирас дип атыйбыз. Мин кыска гына аларга инде тукталып китәм икән, без түбәндәгеләрне атый алабыз. Нигездә аларны бер өч төркемне бүлеп карау әдәбиятта кабул ителгән. Аның берсе төрки руник мирас дип атала. Якынча
5-6 гасырларга караган һәм бу төрки руник мирасының икенче атамасы Орхон Енисей язмалары. Күрәсез, әлеге исем ике төрле атаманың нигезе түбәндәгедән гыйбарәт. Орхон Енисей дип аталуы, ягъни алар әлеге язмалар, алар кабер ташлары, ягъни кабер ташы булу аларның сакланып калуына китергән. Әлеге кабер ташларының табылган урыны нигездә Енисей һәм Орхон елгалары төбәге. Якынча әйтсәк, ул күрәсез безнең инде бүгенге көндәге Алтай, аның әйләнә тирәсендәге территорияләр дип әйтик инде. Шу Монголиягә, яисә Кытайның төньягына да якын территорияләр. Бу очракта территорияләрне нидер шәһәр белән, нидер елга белән генә чикләү дөрес тә булмас. Әйткәнемчә, ул чордагы борынгылык һәм ул дәүләтләрнең, әлеге төрки дәүләтләрнең кайсы елларда, кайсы чорларда, кайсы гасырларда нинди чикне биләп алуы еш кына бәхәсләрдә уята. Икенчедән, аларның руник язма дип аталуы, галимнәр әлеге язмаларны Скандинавия халыкларының борынгы мирасына ошаталар. Скандинавия, менә хәзерге инде Швеция, Финляндия, Норвегияны без Скандинавия халыклары дибез бит. Шушы Скандинавия халыкларының борынгы язмаларын рун дип атаганнар. Һәм аларга охшашлык ягыннан төркиләрнең рун язмасы дигән атама килеп кергән. Шулай да күпчелек, әйткәнемчә, төрле фәнни хезмәтләрдә нигездә ике атамада Орхон Енисей эпитафик язмалары яисә төрки руник язмалар дип икесе дә нигездә кулланылышта икәнлеген әйтеп кенә китәсем килә. Эпитафик дип атыйбыз, кабатлап әйтәм, кабер ташлары буларак. Менә булар арасында бирәк тә Күлтәгин, Билге каган, Танюкук исемле каганнарның исемнәре аталган шушы эпитафик язмалар айрыша кызыклы, гыйбрәтле булуы белән аерылып тора. Аларны еш кына күләмле булуы һәм шушы чор халкы турында мәгълүмат бирүе белән искәртеп китәләр. Айрым алганда, әлеге зур булмаган язмалар, алар рифмалы проза, демәк, рифма бараларда, ләкин прозада язылганнар, хикәяләп дип әйтик. Икенчедән, анда билгеле инде ул чорда кабул ителгәнчә патшаны зурлау, аңа мәдхия уку урын алган. Патша дәүләтен зурлау ул һәр язмалар дип әйтерлек очрый. Икенчедән, эндәшү, риторика урын алган. Менә булар әлеге кабер ташларының иштәлеген нигездә аңлата. Билгеле инде патшага буйсыну булган икән, гади халыкның үз патшасына буйсынуы тиешлеге дә әйтеп үтелгәнлеген аңлау кыен түгел дип уйлыйм бу очракта. Һәм тагын берсе, менә шушы төрки руник язма булды бер төркеме, гомум төрки әдәбиятының икенче төркемен уйгыр язулы истәлекләр дип атыйлар. Уйгыр язулы истәлекләрнең нигезе Караханы дәүләте белән бәйле. Тарихта билгеле булганча 8нче гасырда Караханилар дәүләте оешкан һәм ул 13нче гасырга кадәр яшәгән. Алар уйгыр алфавитын барлыкка китергәннәр һәм нигездә менә бу уйгырлар бүгенге көндә әлеге дәүләтнең борынгы җирләре дип әйтер идем мин аны күз алдына китерә алабыз. Демәк, Кытайда бар уйгыр автономияле өлкәсе, аларның нигезе шуның белән дә бәйле. Ягъни хәзерге Монголия, шушы төньяк Кытайның хәзерге уйгырлар яши торган территориясе һәм инде шушы чикләрдә урнашкан икәнлеген күрәбез. Әлеге уйгыр язулы истәлекләрнең икесен искәртеп китергә кирәктер. Аның берсе атала алтын ярук, алтын балкыш дип атала. Һәм ул Будда дине, аның иштәлеге, аның өйрәтүләре белән бәйле, ягъни дини аңлатмалар рәвешендә ул урын алган. Менә икенчесе, аның мирас буларак әдәбиятларга йогынты ясаганы Мәхмүд Кашгари
исемле авторның Диван-ы лөгать түрк дигән әсәре. Менә бу исемнән аңлашыла булса кирәк, диван ул җыелма дигәнне аңлата. Диван лөгать түрк, лөгать инде ул тел белән бәйле бит. Аны икенче төрле төрки телләр сүзлеге. Диван бу очракта күмәклекне, сүзлек мәгънәсендә җыелманы аңлаткан төшенчә. Әнә шул рәвешле 11-нче гасырда, ялгышмасам 1069 елларда язылган дип санала әлеге әсәр, төрки телләр сүзлеге, һәм үзенең байлыгы, кыйммәте ягыннан бик зур әдәби мирас булып санала. Аерым алганда, анда сүзлек буларак һәм сүзләрнең зур катламы урын алган, мәкаль әйтемнәр кебек гыйбарәләр урын алган, шигъри үрнәкләр урын алган. Аларны менә гомумиләштереп, инде түбәндәге мөһим тематик яктан бүлергә мөмкин булыр иде. Берсе аның сугышка мөнәсәбәт. Димәк, Мәхмүд Кашкары әлеге сугышларның халыкка михнәт, хәсрәт алып килүен бик тә үтемле итеп, зур булмаган мисалларда әйтеп бирергә тырыша. Икенчесе, аның кешеләргә хас төрле сыйфатларны ачыклау. Аңлашыла булса кирәк, инде алгы планга билгеле кешенең булдыклылыгы, аның акылы, аның осталыгы, аның үзара мөнәсәбәтләрдәге әдәп, әхлак һәм башкаларга караган сыйфатлары якланган һәм макталган. Шул вакытта аларда кешенең начар сыйфатлары да искәртелеп үтелгәнлеге аңлашыла. Капма-каршылыкта дип әйтәбез. Тагын берсе, әлеге сүзлектә кешенең уй-хисләре, кичерешләренә дә киң урын бирелгән. Бу үзе инде аның шактый киң кырлы, бай икәнлеген күрсәтә. Өченчесе, гомернең фанилыгы. Аңлашыла булса кирәк, ул борынгы чорда да бабаларыбыз да, борынгы төркиләр дә кеше гомеренең чикле булуын, вакыт үтү белән аның мәңгелеккә китүен күргәннәр һәм аны төрле әдәби үрнәк сыйфатында да билгеләп саклап калдырганнар. Һәм тагын шушы гомум төрки әдәбиятка караган мөһим бер хезмәт булып, Юсуф Баласагунлының Кытадгу билек дип аталган әсәре тора. Юсуф Баласагунлы Кытадгу билек. Аны бәхет китабы, бәхеткә илтүче китап күбек төшенчәләр белән тәрҗемә итәләр. Аңлашыла булса кирәк инде, Кытадгу билек, бәхет китабы дип атау бәлки дөресрәк дип бу очракта. Бу 11-нче гасырга караган хезмәт, 11-нче гасырга караган хезмәт һәм аның эчтәлегендә, сюжетында инде шактый гына кызыклы, гыйбрәтле сюжеты булуы да игътибарга лаек. Анда Гадел патша, аның вәзирләре турында сүз бара. Шуңа күрә дә ил белән идарә итү, хөкемдарлык, аның бурыч максатлары кебек мәсьәләләр урын ала. Аерым алганда автор көн тугды, ай тугды, ай тулды, үгедилмеш кебек исемнәрне, патшаларны атый, аларның кем булулары, үзара мөнәсәбәтләре һәм бер-берсенә бәйлелектә патшалык, халык, ил белән идарә итү кебек сорауларга җавап бирә. Автор бик кызыклы, Баласагунлы сүрәтләргә дә килеп чыга. Ул патшаны, әйтик, кояшка тиңли, аның вәзирләрен айга тиңли. Менә мондый мисаллар, күренешләр әлеге хезмәтләрдә дә урын алганлыгын бу бирәктә Юсуф Баласагунлы хезмәтендә атап китергә мөмкин. Инде шушыларга нисбәтле автор билгеле шулай кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр, аларның хас төрле сыйфатларга киң урын биргәнлеген әйтергә кирәк. Менә бирәктә Юсуф Баласагунлы Кытадгу билектә бәхеткә илтүче китапта инде кешенең яктышы сыйфаты белән бергә аның тискәре сыйфатларын санап чыгу, аңа кызыклы, гыйбрәтле мисаллар китерүдә урын алган. Менә бу урында әйдәгез бик зур булмаган кайбер мисалларга да мөрәҗәгать итим әле.
Менә мисал өчен үрнәк буларак кына язып алып килгән шундый мисаллар. Мисал өчен эпитафик басма буларак Күлтәгин исемле патшага куелган кабер таш язмасында шундыйрак сүзләр бар. Безнең телгә дип әйтгәндә тәрҗемә ителгәннән соң. Тәңрегә охшаган, Тәңре тудырган, Төркинең зирәк каханы бу тәхеттә утырам. Туйгансыздыр, димәк, әлеге каханлык, ягъни идарә итү сыйфаты миңа Тәңрелдән бирелде. Шуңа күрә ул бәхәс уята алмый, Тәңредән килгән икән, инде башкаларның аңа буйсынуы да үзенә үзе аңлашыла. Әлеге сыйфат билгеләр зур булмаган әлеге язуга теркәп куелган. Яисә, минем сүзне игътибар белән тыңлагыз, аңларга тырышыгыз. Алда кояш чыгышына кадәр, уңда көн уртасына кадәр, артта көн батышына кадәр, сулда төн уртасына кадәр яшәүче бар халык миңа буйсына. Аларның тормышын мин җайга салам. Аларның тормышын мин җайга салдым. Күрәсез, әлеге зур булмаган үзектә дә нәкъ менә кабер таш буларак инде анда текстның күләме бәлки артык зурда була алмагандыр, ләкин шул ук вакытта мин алдарак әйткәнемчә, патшаны зурлау, башкаларның, димәк, халыкны аңа буйсынырга тиешлеге, патшалыкның Тәңре тарафыннан индерелүе, бирелүе һәм җире, территориясе миңа буйсынган булу кебек фикерләрнең урын алуы игътибарга лаек дип кенә минем әйтәсем килә. Инде менә мисал буларак Юсуф Баласагулдының Котатгу белек әсәренә дә игътибар итик әле. Менә яңа гына әйтеп киткән идем. Гомумән әйткәнемчә, Котатгу белек ул һәм үзенең күләме ягыннан, һәм әдәбиятка йогынтысы ягыннан билгеле кая зур урын алып торганлыгын әйтергә кирәк. Шул мәгънәсендә безнең борынгы мирасыбыз булып тора ала. Аның әлеге хезмәттә урын алган образлы сүрәтләр, мәкаль әйтемнәрнең бер өлешен без һәм Кулгалидә, аннан соңгы килгән Котып, Сәйф сарайы, Казан ханлыгына караган Мөхәммәдъяр кебек авторларның әсәрләрендә дә күрәбез. Юсуф Баласагулдының Котатгу белегеннән зур булмаган өзек укып карыйм. Укуга, белемгә тылмаш бу тел. Кешене зурлаган нәрсә тел ул бел. Кешене тел хөрмәтле, бәхетле итәр. Кешене тел ышсызлар, башын ярыр. Тагын бер мисал. Белемне бүйек, укуны олуг бел. Бу икегә коллык кылган бүйек булыр. Ягъни бүйеклеккә һәм олуглыкка, дөресрәк укуга, белемгә һәм укуга игътибар алар сине бүйек итерләр, калганнар шушыгларга куллык булырлар, итерләр, буйсынырлар. Тагын берсе. Надан кешеләрнең барчасы авыру булыр. Ширин даваламаса, кеше бик тиз үләр. Аккан булыт кебек яшьлекне үткәрдем. Искән җил давыл кебек гомерне уздырдым. Карагыз, бер караганда беренчесе, әгәр аның шушы наданлык, белемлелек төшенчәсенә бәйле булса, икенче кисәгендә инде гомер агышы, аны табигать сүрәте белән, давыл белән, аккан су белән, яшьлек узуын чагыштырып карау, искән җил белән чагыштыру, гомер агышы кебек уйланулар. Һәрхәлдә әнә шундый фәлсәфи үзенчәлекләр килеп кергәнлеген инде күрәбез, дип әйтәсем килә. Һәм менә шушы борынгы төрки әдәбиятының тагын бер үзенчәлекле матур мисалы буларак инде без атыйбыз суфи шагыйрьләр иҗатын. Чынлап та шушы 11-12, 13 гасырларга таба яшәгән, дөресрәк, бераз иртәрәк яшәгән Әхмәт Югнәки,
Әхмәт Ясауи, Сөләйман Бакыргани исемнәре. Мин уйлыйм, менә алдағы очрашуларда татар әдәбиятында ислам дине чагылышы, әдәбиятыбызда суфыйчылык урыны турында сүз алып барган вакытта, менә суфыйчылык күренеше, суфый шагыйрьләр һәм аларның башлангычы буларак нәкъ менә шушы 3 шагыйрьгә без мөрәҗәгать итәбез. Әхмәт Югнаки, Әхмәт Ясауи, Сөләйман Бакыргани. Аларның яшәгән урыннары хәзерге Урта Азия, Төрекманстан тирәләре. Ягъни аларның бүгенге көндә дә менә бирәк тә Әхмәт Ясауи белән Сөләйман Бакырганың каберләре бар. Менә алгарак китеп шундый фактны әйтеп битергә мөмкиндер. Бирәк тә 17-нче, 18-нче, хәтта 19-нчы гасырларда да татарлар Урта Азиягә билем алырга күпләп йөргәннәр. Бухара һәм Самарканд мәдрәсәләре ул вакытта дан казанган. Бу мәдрәсәләргә бару уңайы белән билгеле инде шәкертләр бу төбәкнең тарихы белән дә кызыксынганнар, аны өйрәнгәннәр дә һәм атаклы шушы дини яшәеш белән тыгыз бәйле булган суфи шагыйрьләр буларак Әхмәт Ясауи, Сөләйман Бакыргани каберләрен зират кылганнар. Менә шул вакытта инде кеше хаж кылу дигән төшенчәдә киң кулланышта йөргән. Мәккәгә бару ул зур хаж, чын хаж булып саналса, инде әлеге изгеләр, әүлияләр кабере булып саналган Әхмәт Ясауи белән Сөләйман Бакырганиның каберләрен барып зират кылу, алар шунда дуга кылу, тиешле йолаларны үтәү ул кеше хаж кылу булып саналган һәм ул да бик югары бәяләнгән. Гомумән әлеге шагыйрьләр алар шулай ук хәзерге Урта Азия территориясендә яшәсәләр дә, аларның әсәрләре Болгар төбәгендә, менә безнең бабаларыбыз яшәгән төбәкләрдә дә киң таралыш алган һәм суфыйчылык әдәбиятының башлангычында торалар дип әйттем. Оннан соңгы елларда бирәк тә Мәхмүд Булгарый булсын, яисә Болгар Казан ханлыгына караган Мөхәммәд Яр, Кол Шәриф булсын, аннан соң 17-нче йөзгә караган Мәүлә Кулый, 18-нче йөз ахыры, 19-нчы йөз башына караган Габдрахим Утыз Имәни кебек шагыйрьләр иҗатында без әлеге авторларның йогынтысын күрәбез. Ул беренче сиратта нәкъ менә дини өйрәтүләр белән дә бәйле. Суфи шагыйрьләр дип атадык. Алдагы дәресләрдә әле суфичылык турында сөйләшәсез. Мин бу очракта бик кыска гына фикерләрне әйтү белән шикләнәм. Ягъни алар иҗаты ислам дине белән бик тыгыз бәйле. Белгәнебезчә, ислам динендә төрле тарикатлар, төрле юнәлештә барлыкка килгән. Аларны еш кына берсен мисал өчен суфилар дип атаганнар. Алар ислам динен аңлатуда үзгәрәк карашта торганнар. Мисал өчен суфилар кеше өчен иң мөһиме дини гыйлем дип санаганнар. Алар кешенең бу тормыштагы яшәеше мәңгелеккә баруга әзерлек дигәнне алга куйганнар. Кешенең төп максаты мәңгелеккә баруга әзерлек. Бу дөньяда сиңа Ходай Тәгалә күпме вакыт биргәндер? 50, 60, 70, 80, 100 яшь, ләкин һәркем мәңгелеккә китә. Һәм син бу дөньяда шушы мәңгелеккә бару өчен әзерләнеп, изге гамәлләр кылып, дини гыйлем өйрәнеп, әдәп-әхлак сыйфатлары таратып яшәргә тиешсең дигәннәр. Шуңа күрә дә суфилар арасында нәкъ менә авыллар, шәһәрләр буйлап дип әйтик, яисә кышлаклар буйлап дини белем таратып йөрүчеләр, суфилар киң урын алган. Аларны еш кына шундый үзләренә күрә озын чапан киеп, ислам дине асылын, Коръән тәгълиматын халыкка тарату, шуны җиткерү белән алар шөгыльләнгәннәр. Алар гаилә кору, йорт салу кебек җир кешесенә хас әйберләр аларны кызыксындырмаганнар. Күбесенең хәтта гаиләсе дә булмаган. Ходай Тәгалә биргән ризыкны ашаганнар. Ягъни килеп кергән авылда, кышлакта аларны ашатып эчерткәннәр икән, йокларга урын биргәннәр икән.
рәхмәт әйтеп моны кабул иткәннәр. Шул ук вакытта инде теләнеп йөреп ашарга сорамаганнар. Әнә шундый бик тә гыйбрәтле, үзгә бер катлам булган әлеге суфилар һәм бу кешеләрнең эш-гамәлләрен чагылдырган әдәбиятта барлыкка килгән. Аларны еш кына изгеләр дип, әүлияләр дип санаганнар. Аларның сүзләрен язып алганнар. Аларның фикер карашлары әдәбиятка да күчкән. Әйттем инде, ул нигездә фани һәм бакый дөньялар каршылыгы рәвешендә кешенең бу дөньяда һәм мәңгелеккә барырга әзерләнеше рәвешендә әдәбиятка килеп кергән төрле сурәтләрдә урын алган. Менә шулай итеп, кадерле дуслар, без сезнең белән бүген яңа зур бер проектны башлап җибәрдек һәм шуңа нисбәтле мин кереш рәвешендә аерым мәсьәләләргә тукталып киттем. Ул беренчедән, хәзерге вакытта без сезнең белән зур бай әдәбиятыбызның беренче өлешен өйрәнәбез. Ул борынгы чорлардан, гомум төрки әдәбияттан, димәк, яңарыш чорына кадәрге дәверне үз эченә ала дип әйттем. Шуңа нисбәтле без әдәбият, нәрсә ул әдәбият тарихы, әдәбиятның сүз сәнгате буларак үзенчәлекләренә тукталып киттек. Һәм шуңа нисбәтле татар әдәбиятының чор этаплар аша үтеп үзгәреш кичерүен күрдек. Чор этаплар алар, әйткәнемчә, борынгыдан бүгенгегә кадәр үзенә күрә күтәрелеш, төшү кебек баскычлар аша үткән. Аның нигезендә тарихи вакыйгалар, сугышлар, төрле табигать күренешләренең йогынтысында булгандыр. Билгеле инде, ул әдәбиятның үсеш-үзгәреше сыйфаты белән бик тыгыз бәйле. Шуңа күрә дип әйттем мин, традиция һәм яңачалык дигән төшенчә дә мөһим урын алып тора. Татар әдәбиятының башлангычында без беренче чиратта Болгар чоры әдибе булган Кулгариның Кыssa Йосыфын атасак та, аңа кадәр дә әдәбият яшәгән, чөнки ул мифологиядән, фольклордан үсеп чыкканнан соң әдәбият яшәгән һәм без андый вакытта инде төрки халыклар өчен уртак булган гомум төрки әдәбиятны үзебезнең борынгы мирасыбыз, гомум төрки мирасыбыз дип атыйбыз. Монда кабер таш язмалары керә, Архан Енисей язмалары, руник язмалар. Монда уйгур язулы язмалар, шуңа керәләр, уртак мирас булып торалар. Алтын ярук, мисал өчен, Мәхмүд Кашгариның Котадгу белек кебек әсәре. Монда керә инде гарәп һәм кайбер өлеше уйгур телендә язылган Йосыф Баласагунның Котадгу белек әсәре. Һәм моннан тыш инде Әхмәд Югънәки, Әхмәд Ясәви, Сөләйман Бакыргани кебек борынгы суфи шагыйрьләрнең иҗаты. Алар әйткәнемчә, 11-нче, нигездә 12-нче гасырларда хәзерге Урта Азия төбәгендә яшәгәннәр. Һәм менә без алдагы дәресләрдә инде шушы беренче чорга караган лекцияләрне тыңлауны дәвам итәрбез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.